Ялкынлы кайнар сәламнәремне юллыйм сезгә мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Хөрмәтле яраткан тамашачыларым, сезгә янәдән бер татлы тапшыруымны әзерләргә керештем. Бүгенге сер итеп кенә тапшыруының кунагы чибәр, яшь, ягымлы, затлы, зәвыклы Татарстан Республикасының ат казанган артисты. Ул безнең татар сәнгатенең йөзек кашы, милләтебезнең нурлы бер алихасы дип әйтсәк тә һич ялгыш булмас. Сәйдә Мөхәммәтҗанова дусларым. Аның белән җылы әңгәмәләр, концертыннан иң матур эксклюзив кадрлар сезне көтә. Шуңа күрә якынрак килеп утырыгыз. Ял сәгатьләрегез хәерле һәм күңелле узсын. Хөрмәтле тамашачылар, без бүген сер итеп кенә тапшыруын үзебезнең фабызның матур биналарының берсе филармония залында эшлибез. Сәйдәнең инде тамашачылары җыела, берничә мизгелдән хәзер концерт башланып китә һәм инде әлбәттә безнең гадәттәгечә тамашачыларның фикерен дә белеп китәсе килә. Сәйдәне ни өчен яраталар? Ни өчен аның концертына бүген алар инде шушы көзге матур кичне тагы да ялларын матуррак үткәрер өчен килеп җиттеләр икән, хәзер барсын да белеп китәчәкбез. Минем кызым әйтте, шул голоста катнашкан. Әйдә, әсәй барайык әле тине. Менә шулай итеп минем кызым монда килтерде инде. Бик матур йырлай инде был кыз шул голоста. Шуннан был хәзер нисек уже үсте бит инде, уже үденең иҗады кисә оештыргас, барып килеп карарга булдык. Зур уңыштар теләйбез. Уңыштар теләйбез. Исәнмесез, хәерле кичләр, матур ял сәгатьләре сезгә. Сәйдә Мөхәммәтҗанова сезнең өчен нинди җырчы ул? Ой, бик талантлы, бик моңлы, тавышы бик, күңелгә килгән безгә. Без Төмәннән килгән. Төмәннән тиклем Сәйдә Мөхәммәтҗанованың концертына Уфага килеп җиттегезме? Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруымны башлап сезгә сәламнәр юллап сәхнәдә стендапымны башлыйм дигәнем Сәйдә нурлы йөзләре белән әле сәхнә артыннан сәхнәгә пайда булды. Сәйдә, хәерле кичләр, хәерле сәгатьтә. Роза апа, хәерле кичләр. Сез шундый күркәм матур. Рәхмәт, Сәйдә. Мин шул сүзләрдән башласам килә безнең әңгәмәне. Шуннан да Сәйдә, рәхмәт. Сүзләреңне кабул итәм, җылы сүзләреңне. Бу минем калфагыма Сәйдә шундый игътибар итте. Шуннан да бу баш киемен синең концертыңа дип сакладым. Август аенда ук инде заказать иткән идем. Шулай дип хәзер шулай маташабыз бит инде кыланабыз, тырышабыз үзебезчә, әйме? Менә Бик килешә. Субханалла. Чөнки Сәйдә ул миңа безнең миллилек белән, шундый чын саф татар теле белән, иң матур ихлас, көчле моң белән менә син безнең асыл ташыбыз, син безнең йөзек кашыбыз инде. Сәйдә, шуңа күрә туры килергә тырыштым. Әйдә әле бүген синең турында сөйләшик, күбрәк сине сагынып килдек, сер итеп кенә тапшы беренче тапкыр синдә эшли, кәефләр ничек? Уфада беренче тапкыр концертың көтелә. Ох, кәефләр шәп, Аллага шөкер. Мин Уфада чыннан да беренче тапкыр шәхси концертымны куям. Шул хәтле күп социаль челтәрләрдә сораулар килде. Уфа тамашачысыннан бигрәк тә Сәйдә, кайчан сез Башкортстанга килеп, безгә концерт бирәчәксез микән? Менә ниһаять шушы көндә килеп җитте һәм мин шул хәтле зарыгып көтәм менә шушы очрашуыбызны. Субханалла, син сөйлисең менә Сәйдә, күрсәтсәм дә була. Каз җеннәре бөтен тәне. Каз җеннәре синең шушы хисләрең белән уртаклашуыңнан рәхмәт сиңа. Чынлап та Уфабызны хөрмәт итеп килгәнең өчен. Мин үзем дә ишеткәнем булды, үзеңнең шәхсән концертың белән монда сине тамашачылар көткәнен күптәннән ишеттем. Былтыр, бер ел элек, бик масштаблы концертың белән Казанны гөрләттең. Син инде әлбәттә 9 яшыңнан бирле концертлар куясың дип ишетә киләмәйме? Әмма дә ләкин былтыргысы иң көчлесе булды. Әйе, былтыр 6 декабрь көнне мин бик яхшы хәтерлим ул көнне. Пирамида концертлар залында минем шундый зур масштаблы шәхси концертым узды. Аның сценарийсын, идеясын барсын да Гөлназ Сафарова уйлап чыгарды. Бүген концертымның режиссеры Алмаз Гилмуддинов алар бергә концепцияны уйлап, шундый матур концерт әзерләделәр. Һәм инде концепция буенча менә үзегез беләсез бит инде концертымның исеме Ярату.
ни өчен ярату, без аны 4 телешкә бүлдек. Беренче ярату ул әлбәттә үзенең туган җиренә, туган телгә. Икенче ярату ул инде туган нәселебезгә, тамырларыбызга. Өченче ярату ул кыз ярату һәм дүртенче ярату минем очракта ул иҗатка булган мәхәббәт турында сөйләячәкбез. Менә тамашачылар да шундый фикер йөртәм. Әгәр дә без Сәйдәнең концертына барсак, димәк ул гел татар халык җырларын гына җырлаячак. Роза апа, бу дөрес фикер түгел. Менә сез бүген үзегез дә концерт караганда шуны беләчәксез. Монда халык җырлары гына түгел, концертның беренче өлешендә халык җырлары яңгыраса, концертның икенче өлешендә сез бөтенләй бүтән заманча Сәйдәне күрәчәксез. Минем афишада да бер ягым милли, бер ягым шундый заманча современныймы. Шуңа күрә минем тамашачыга башка мөмкинлекләрне дә күрсәтәсе килә. Халык җырлары гына түгел, эстрада җырлары, автор җырлары, Кытай телендә җырлаячакмын, крым-татар телендә җырлаячакмын, башка телләрдә дә бик матур җырлар булачак, Алла бирсә. Нинди җырчы ул сезнең өчен Сәйдә? Сәйдә ул безнең өчен бик зур җырчы. Без аны бик бәләкәйдән үк менә голос детида күрдек. Беренче тапкыр бик яраттык, бик матур җырлый, бирәк тә халык җырларын, халык моңнарын. Шуңа күрә без аны яратып, аны концертына килдек. Hörmətli dostlar, Сәйдәнең Уфабызда беренче шәхсән концерты башланып китте. Иске сәгатьтә хәерле ниятта без хөрмәт итеп, яратып, сокланып Сәйдә сиңа барлык уңышлар телибез. Сәйдә, гадәттәгечә сер итеп кенә тапшыруында беренче тапкыр булганда без кунакларыбызның инде әз генә биографиясын да тыңлап китәсе килә. Безнең тамашачыларга син кайда тудың, нинди уку йортларын тамамладың, кайларда хезмәт куясың бүгенге көндә. Беләм, булар бик катлаулы, бик күп. Мин аларны үзем белеп килдем инде, өйрәнеп килдем. Субханалла, машалла дип тыңладым синең турдагы бөтен мәгълүматны, әмма дә үзеңнән ишетеп китәсе килә. Әйдәгез, кыскача әйтеп китим. Минем исемем Сәйдә Мөхәммәтҗанова, миңа 24 яшь. Иҗат юлымны мин 5 яшемнән башладым. Әти-әнием мине Ак калфак дигән фольклор ансамбленә алып барып, шуннан минем иҗат юлым башланып китте. Бик үзенчәлекле мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән, урысча әйтмешли исламский песнопение. Шуны җитдиме? Һәм инде бүгенге көндә мин бетердем Аухадиев исемендәге музыка көллиятен, Казан федераль университетының көнчыгыш бүлеген, быел магистратураны тәмамладым. Шулай Казан федераль университетының көнчыгыш бүлегендә. Субханалла, машалла, Сәйдә, каян шул хәтле көч, теләк, шушы хәтлек белемне алырга, тупларга, истә калдырга, һәм бит әле син аларны кулланып та каласың. Син менә телләр өйрәнү буенча да бик алга киткән безнең җырчыларыбызның берсе димен. Ничек моны туплап була ул бер кешедә? Бу Аллаһ Тәгаләдән килгән синдә шундый сәләт, талант. Әлбәттә, мин мең рәхмәтле, чөнки чыннан да сәләт бик мөһим рольне уйный. Мин бик рәхмәтле Аллаһ Тәгаләгә. Анан инде әти-әниемә, чөнки алар менә шушы сәләтемне күреп алып, мине шушы иҗат юлга бастырдылар. Инде телгә булган мәхәббәтем, ул мәхәббәт тә һәм хобби дә ул миңа яхшы бирелә, һәм мин аны үземнең иҗатымда да бик яхшы кулланам. Бүгенгесе көндә Сәйдә Мөхәммәтҗанова ничә тел белә һәм ничә телдә җырлый икән? Ой, Роза, алай күп тел белмим. 4 кенә тел, ул урыс теле, татар теле, урыс теле, инглиз теле һәм төрек теле. Булай менә эсперанто альбомында 10 телдә җыр бар. Син аларын ятлап җырлыйсың, калган 6 телдә ятлап җырлыйсың, шулай бит? Әйе, менә анда бар шундый җыр Кытай татар телендә. Кытай телен өйрәнер өчен мин махсус укытучы белән бергә өйрәнеп утырдым. Кытай телен һәм ничек аның авазларын әйтелешен барысында миңа профессиональ рәвештә әйтеп бардылар. Намысы, менә буларны башкарыр өчен бит Сәйдә тырышлык та кирәк, теләк кирәк, иң мөһиме бит әле. Синдә менә шушы тырышлык
үз-үзеңә таләпчәнлектә бик зур роль уйныйдыр синең тормышыңда, иҗатыңда дип уйлыйм мин. Менә шу сыйфатлар сиңа әтиәнеңнән бирелгәнме? Миңа калса, әйе, әтиәниемнән, Аллага шөкер, менә теләк Аллага шөкер бар. Теләк булса, тырышлык булса, җаваплылык булса, барысын да булдырырга мөмкин. Мы желаем творческих успехов Саиде, всего самого хорошего. Мы ждали ее концерт в Уфе, и вот она к нам приехала, мы очень рады. Hörmətli tamaşaçılar, efirdə sir itib kina tapşırığı. Hey! Әйе, дусларым, сез сирдип кенә тапшыруын карыйсыз һәм минем янәшәмдә Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән килгән аның шәп командасы. Сезгә барыгызга да кайнар сәламнар, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәмсез. Без Казан нуры солистлар ансамбле, чөнки безнең Казан нуры зур оркестр бар. Һәм менә без солистлар килдек Уфага, рәхәтләнеп сезгә Казаннан кайнар сәламны алып килдек. Ой, рәхмәт, без аны кабул итеп алдык. Тамашачылар да аны тойгандыр дип уйлыйм. Һәм бүген инде Сәйдәнең беренче концерты Уфада бит. Шәхсән концерты бик көчле тамаша, көчле программа әзерләп килгән. Әлбәттә, сезнең белән бергәлектә дип сөйләде ул. Гомумән Сәйдәне менә яшь җырчы буларак, сез ничек итеп аның турында менә кем ул сезнең өчен Сәйдә Мөхәммәтҗанова дип сорасалар, сез нәрсә дип җавап бирер идегез? Сәйдә Мөхәммәтҗанова иң беренче безгә бик якын дус. Ул чын профессионал. Чөнки менә бүген 2 сәгать içinde şın gına тавыш була, тере гына тавыш була. Менә шушы Казан нуры ансамбле белән җырлап, менә вот бомбаны концертны күрсәтә залларса. Саида потрясающая вокалистка, нам очень приятно с ней работать. И хочется от всей души пожелать большого творческого роста. Ну, пусть ее путь будет очень ярким, очень интересным, с множеством интересных событий, классных сцен, мировой уровень, чтобы все было легко, чтобы у нее все получалось, чтобы всегда получалось так, как она хочет. Ну, и чтобы все было здорово, она молодец, у нее все получится, у нее огромное будущее. Hörmətli dostlar, sizin qarşınızda Сәйдә Мөхәммәтҗанованың концертының режиссеры Алмаз Гыйлметдинов. Алмаз, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез. Инде әйтеп китәсем килә, бу концертта 2 режиссер, ул концертның әйтик идеясы һәм инде шушы төп максатын уйлап табучы ул Гөлназ Сафарова. Һәм инде әлбәттә мин без бергә менә шушы команда белән эшләп, менә шундый матур концерт килеп чыкты. Сәйдә белән гомумән хезмәттәшлек итү, аның белән эшләү җиңел бирелдеме? Ну, әлбәттә җиңел һәм җиңеллектән генә түгел, эш кызык, чөнки андый дәрәҗәдәге артист белән эшләү ул безгә режиссер буларак бик кызык. Һәм инде ниндидер яңа әйберләр ашасың, һәм инде шуннан да һәрбер әйтик репетициядән яисә концерттан соң син ниндидер бер шундый искиткеч хис белән чыгып китәсең, чөнки шуннан да бөтен кеше әйтүенчә, мин аңа инандым, Сәйдә ул татар халкының йөзек кашы дип әйтәләр бит әле. Бу шуннан да шулай. Ул әйтеп китте үзе, менә мине 2 яктан ачырга тырыштылар концертымда дип. Беренче бүлек инде ул төп аның мөнәҗәтләр, татар халык җырларына багышланган булса, Сәйдәне шундый тыйнак, милли киемнәрдә күрсәтергә тырышсагыз, сез әйбит. Икенче бүлеге концертның ул инде аны башка яктан заманча шундый итеп күрсәтергә җырлар белән әйбит. Менә шушы 2 төрле Сәйдәне күрсәтү, димәк, сезгә җиңел булды. Үзегезгә дә рәхәт булды дип аңладым мин, дөресме? Әйе, бу безнең төп максат иде, чөнки күп кенә тамашачы аны әлбәттә беләләр, теге төрле конкурслардан, телевизион проектлардан шундый безнең татар кызы дип беләләр. Шулай бит. Хәзер инде ул Сәйдә ул икенче, ул чыннан да тормышта шундый үзе бик ачык һәм бик юмор хисле кеше. Һәм инде без менә шушы әйберне, менә шушы концертта күрсәтәсебез килде. Бу концертта тамашачы Сәйдәне гомумән башка образда күрә һәм инде бу бик кирәкле әйбер, чөнки Сәйдә
Сәйдә инде ул хәзер без әйтәләр бит теге урысча әйтмешли новые саиды дип. Һәм менә шушы әйбер безнең төп максат иде һәм без тырыштык һәм минем уйлавымча бик килеп чыкты бу әйбер. Сәйдә әти әниеңнең синең иҗатыңда, синең үсешеңдә, синең балкышыңда рольләре, тырышлыклары бик зур. Әйме син аны үзең дә әйтеп кит, һәрбер интервьюңда әйтәсең. Әйдә әле алар турында сөйләшеп китик әле. Белүебезчә бит синең әтиең ул имам, шулай бит? Әниең шулай ук дин юлында һәрвакыт синең янәшәңдә, барлык конкурсларда, хәтта ки монда да менә ул читтән генә күзәтеп тора, тырышып тора, булышып тора. Алар турында кыскача сөйләшеп китик әле. Әтиемнең исеме Айрат, сез дөрес әйтеп киттегез. Минем әтием имам, шул ук вакытта укытучы да, җәмгыять белемен, тарихны укыта. Әнием ул акушерка, хәзер пенсиядә. Һәм минем 2 абыем бар. Энекәшем Алим, анарга 14 яшь, быел тулды, паспорт алды. Һәм абыем анарга 36 яшь, ул бүгенге вакытта эшли. Субханалла. Сәйдә шундый сорау күңелдә туа, бирә мөмкин түгел. Мине үземдә дә бик кызыксындырган сорау, менә әтиең имам. Диндә бит инде төрле фикерләр бар. Җырларга ярамый, бигрәк тә хатын-кызга. Синең әтиең, димәк, ризалык биргән, хәйр фатихасын биргән. Менә ничек булды гомумән? Аның каршы килгән мизгилләре булмадымы синең иҗат итүеңә? Иң башта ул каршы булган иде. Монсы сер түгел, анысын әйтә алам. Каршы булган иде, ләкин менә әйтеп үткәнемчә, минем иҗат юлым бит инде ул үзенчәлекле башланды. Мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән, мөнәҗәтләр, бәйтләр алар гадәттә музыкага башкарылмый, акапельно башкарыла, яки домбрага, курайга, шундый инструментларга. Һәм инде әтием минем сәләтемне күреп алып, беренче нәтиҗәләр китә башлагач, ниһаять ул да рөхсәт бирде иҗат белән шөгыльләнергә һәм бүгенге көнгә кадәр ул миңа әнием белән бергә гел булышып тора. Без хәтта җырларны сайлаганда да бергә сайлыйбыз, как семейный совет. Хөрмәтле тамашачылар, Сәйдә Мөхәммәтҗанованың Уфадагы концертында чыгыш ясады үзебезнең якташыбыз Илнар. Хәерле кичләр, Илнар. Исәнмесез? Хәерле кич. Илнар, менә Сәйдә Казаннан Уфага килеп концерт оештыра. Һәм син аның концертында безнең Башкортстан егете чыгыш ясыйсың, әйме? Сезнең дуслык мөнәсәбәтләрем, иҗади мөнәсәбәтләрем әллә башка төрле мөнәсәбәтләрме, Илнар? Мин инде иң элек иҗат хакында искә алыр идем, чөнки инде иң беренче чиракта безнең иҗат берләштерә. Без җырлар, менә әсәрләр өстендә эшлибез, уртак чыгышларыбыз да бар. Менә шулай дип әйтер идем. Кашаннан эшли башладыгыз? Ничек таныштыгыз гомумән Сәйдә белән? Әлбәттә, монда иҗтимагый челтәрләр үзлешен кертте, дөнья бит инде хәзер шуның белән бәйле. Һәм инде шуннан күрешеп, танышып, язышып китеп, менә шундый рәвештә эш башланып китте диергә мөмкин. Дуэт җырда башкардыгыз, бик искиткеч матур булды, тирән булды шундый. Гомумән Сәйдә белән җырлавы да рәхәттерәй бит, аның тавышына, аның энергетикасына шулай кирип китү. Беренчедән рәхмәт. Мин инде ул якка теге белем алган стажерчы буларак карыйм. Мин инде ул да шундый рәвештә белем нигезле белем алган кеше. Шуңа күрә без бер-беребезне аңлап, бер-беребезне тоеп дуэтны башкару иң элек бер-береңне ишетә белү, бер-береңне тоя белү мөһим. Шуңа күрә әйе дип әйтер идем. Сәйдә иҗатына үсеш телим. Аның шулай заллар тутырып, халкыбызга милләт моңын, милләт җырларын, халык җырларын җиткереп, шулай һәр вакыт иҗатта яшәвен теләп калам. Хөрмәтле тамашачылар, филармониябызда бүген чын моң дөньясына сәяхәт кыла һәрбер Сәйдә Мөхәммәтҗанованың концертына килгән тамашачы. Тере музыка кораллары тавышы, Сәйдәнең искиткеч матур моңлы тавышы һәм халык җырлары. Булар барысы да әлбәттә күңелләргә май булып ята. Рәхмәт сиңа, Сәйдә. Шундый ихлас кеше моң дөньясының тәмен безгә җиткергәнең өчен. Сәйдә, желаем вам от всей души творческого долголетия, прекрасных песен
и очень внимательных и слушателей, которые любят ваше творчество. Вам большого здоровья, счастья. Вы смотрите Турантель! Привет, Саида, у тебя такое красивое имя, ты такая сама красавица. Скажи мне, правда, что красивые девочки не волнуются? Ну, как сказать, волнуются иногда. Слушай, ну с такими косами у тебя точно должно все получиться. Ты веришь в себя? И правильно делаешь, я в тебе тоже уверена. Удачи, давай. Сәйдә, мин әгәр дә инде голос проекты турында сорау бирмәсәм, минем тамашачыларым да, мин үзем дә тыныч кайтып китәлем. Әйдәле шул проектка әйләнеп кайтыйк әле. Гомумән бу проектта катнашу синең ничә яшеңдә булды һәм нәрсә бирде ул синең тормышыңа, менә ичке дөньяңа? Так, проекттан 10 ел узды. 14 яшымда мин Голос дети проектында катнаштым. Һәм минем төп максатым ул әлбәттә татар җырыбызны барлык дөньяга Русиягә таныту иде. Һәм мин үз максатыма ирешә алдым дип әйтә алам. Һәм инде нәрсә бирде ул миңа зур тәҗрибә. Чөнки Голос дети проекты ул бит инде зур сәхнә, ул беренче канал, ул шоу. Һәм инде минем характерымны, минем холкымны барыбер дә киныгытты. Һәм шушы проектта синең катнашып йөргән мәлләрендә сиңа мин дөрес аңлаганмысам Пелагеяның әнисе күлмәктә тегеп өлгергән әле, бит ниндидер бер чыгышыңа. Шуны да искә алып үтик әле. Әйе, менә сезнең беренче сорауга кайтканда Голос дети проекты миңа аудитория бирде. Менә Уфа тамашачысы да мине Голос дети проекттан белә. Менә без сезне Голос дети проектта күрдек, карадык, сезнең өчен җан аттык. Образга килгәндә, әйе, чыннан да ике образны миңа Пелагеяның әнисе үзе текте. Аларның берсе полуфиналда иде. Һәм беләсез, монда ничек менә гәүдәсе бераз ачык иде күлмәкнең, ә без Пелагеяның әнисенә Мама Света без аны йөртә идек. Мама Света. Без антарга әйттек, аярыймы, менә монда булса да сетка тегергә. Һәм ул бик матур сетка тегеп куйды, барсын да ябып. Сез үзегез аңа мөрәҗәгать итегезме костюм тегергә, әллә анда шундый тәртипләр идеме? Аның әнисе тегә иде барысына да костюмны. Ну, барысына да түгел инде, но бу костюмны Сайлап кына яраткан кешеләрне генә теккәндер Сәйдә, шулай бит? Белмим, кстати, менә сезнең сорауга җавап бирү авыр, чөнки мин белмим нишләп ул миңа текте шушы күлмәкне. Без анарга мөрәҗәгать итмәдек, но менә ул үзе тегәм дип әйтте. Теләге уянган. Менә әле генә уйландың син, ник шулай булганлыгына. Мин инде иманым камил, күңелем белән сизәм, ул синең энергетикаңны, ичке дөньяңны аңлап, шуңа күрә аның тегеп бирәсе килгән, үзенең куллары белән сиңа күлмәкне һәм шушы проектта күрәсе килгәндер. Бәлки. Сәйдә, иҗат турында без бүген күп сөйләштек, Аллага шөкер. Ә менә синең ичке дөньяңа да әзрәк кенә минем сәяхәт итәсем килә. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, тормышта нинди кеше дисәләр, син үзеңне 5 сыйфат белән ничек итеп тасвирлап бирер идең? Ой, бу шундый. Шундый кызык сорау. Ну, беренче сыйфат. Роза апа. Ну, үзем турында 5 сыйфат. Менә сине белмәгән кеше. Менә Сәйдәкс, мин ялкау. Бик яхшы сыйфаттан башладык, уңайдан түгел, тискәрдә. Әйдә, син дөресен сөйлә, син бу синең ишкерсезлегең турында сөйли бу. Пунктуаль кеше түгел. Мин гел дәресләргә, параларга кая булса да гел сынга калып йөрим. Бу начар сыйфат инде. Так, нәрсә? Мин туры сүзле. Туры сүзле булу, ул мин әйтмәс идем начар сыйфат дип. Ләкин шулай да. Һәм 2 сыйфат калды. Тыйнак. Һәм шаян. Бик шаян, син сәхнә артында гомумән тормышта башкача, мин бөтенләй дип тә әйткән сүзләреңне
ишеткәнем бар. Һәм инде менә егетләр дә кызыгып язалардыр инде. Синдәге матурлык, шибәрлек, ярату турында булды бүгін синең концертыңның да төп темасы дип әйтергә кирәк әйме? Сәйдәнең бүгенге көндә йөрәге бушмы, иреклеме, әллә инде мәхәббәт белән тулымы? Вот все вам скажи, Роза апа. Юк, мен беләсезме ничек? Минем шәхси тормышым 700 астында, шуңа күрә мин бу сорауга җавап бирмим сезгә. Нинди кеше булырга тиеш Сәйдә нәшәсендәге булачак хәләл җифете, булачак тормыш иптәше? Ул иң мөһиме мине аңларга тиеш, минем һөнәремне аңларга тиеш. Чөнки минем һөнәрем җиңелләрдән түгел, монда бик күп күз карый, иратларның да күзләре карый. Ләкин алайда, аннарысын иң мөһиме иманлы булырга тиеш, бер динебездә татар телен белергә тиеш. Так, нәрсә тагын намуслы, игелекле һәм ихлас. Сәйдә Мөхәммәтҗанова сезнең өчен нинди җырчы ул? Бик яхшы җырчы. Без телевизордан ишетеп кенә беләбез. Шуның өчен якыннан күрергә уйладык татар матур моңнарын тыңлар өчен. Үссен, зур залларда концертлар куйсын. Шул бәхет, шатлык, исәнлек, саулык. Тамашачыларны шатландырып торсын һәр вакыт. Без килеп торабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сез сәйтеп кенә тапшыруын карыйсыз. Без бүген Сәйдә Мөхәммәтҗанова да эшлибез. Менә инде сезнең каршыгызда аның концертлар администраторы Роберт. Роберт, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез. Мин Сәйдә белән эшлим уже күптән тапкыр, берничә ел. Менә хәзерге елда 3нче город Уфада. До этого урышайында до этого был Әлмәттә и Чаллыда булдык. Менә шул зур концертта, сольный программада эшләдек инде. Сез концерт администраторы булгач, Роберт, барлык халык, тамашачы җыю мәсьәләләре белән дә бик бия калса капма каршы килеп басасыздыр. Әйме хәзерге заманда тамашачыны залга чакырып җыю бик авыр. Заманада авыр, концертларыбыз да күп. Менә Сәйдәнең концертларына тамашачыны җыю сезнең өчен ничек бирелә? Аның уңай яклары һәм тискәре яклары. Күбрәк уңай яклары, Сәйдә белән эшләү бик еңел, бик рәхәт, бик мировой инде. Тамашачы җиңел киләме аның концертына? Әллә инде менә тамашачыларга җиткерергә аңлатырга кирәкме? Ул Сәйдә Мөхәммәтҗанова, ул голос проектының җиңүчесе. Менә шушы конкурсларның тагы да ниндидер дипломанты дип менә аңлатырга кирәкме? Ничек? Сәйдә сәхнәдән үзе аңлата, үзен турында сөйләп бирә. Бик алай авыр түгел. Менә сәхнәдән күрәбез, тамашачылар бик әйбәт аны приветствует итә. Яраттылар инде. Менә шулай әйтәм, дөресен әйтәм. Дөресе, чын дөресе. Безнең сәйтеп кенә тапшыруна ничек инде Сәйдә Мөхәммәтҗанованы яратмаска мөмкин әйм. Үзе яшь, үзе талантлы, үзе искиткеч матур, моңлы, тавышлы безнең йөзек кашыбыз. Аның йөзендә дә шундый нур бит. Үзенә генә хас нур, матурлык. Сәйдә, без сине яратабыз, уңышлар телибез. Хөрмәтле тамашачылар, сәйтеп кенә тапшыруы бүген Сәйдәнең моңына күмелеп, шундый да зауыклы тамашада эшли. Сәйдә, без сиңа киләсе иҗади тормышыңда да шундый балкышлар, үсешләр телибез. Син безнең милләтебезгә кирәкле йөзек кашы. Син нурлы, син зауыклы, искиткеч костюмнар да бүген үзе ни тора. Рәхмәт сиңа, Сәйдә. Рәхмәтләрне бүген күп генә әйтсәк тә һич артык булмас. Афәрин, уңышлар сиңа.
Сәйдә синең иҗатыңны күзәтеп, әйтәсе килә инде синең гомумән үзеңнең инде яраткан шөгыльләреңә ял итәргә вакытыңда калмыйдыр кебек. Син телләрдә өйрәнәсең, син уку йортларында гөл кызыл дипломнарга тамамларга өйрәнеп өлгерәсең, концертларда куясың, мәш киләсең. Әмма дә ләкин Сәйдәнең бармы тагын яратып эшләгән шөгыльләре, хоббилары? Нәрсәләр тагын син яратып шөгыльләнергә яратасың тормышта? Сәяхәт итәргә яратам. О, Роза апа белсәгез иде, ни хәтле минем хәтле хыялым бар Япониягә барып кайтырга, Кореяга. Аннан соң Америкага тагын бер тапкыр. Шундый хыяллар белән яшим, шундый максатлар белән, һәм бу минем чыннан да хобби. Ә менә өйдә нәрсә эшләргә яратасың? Син гомумән Казанда яшәгәндә кайларга барып ял итәргә, кайда син менә җаның, тәнең белән ял итәләсең? Менә концерттан соң мин барам әнием белән бергә спага. Әйемне миңа калса, бу бик яхшы процедура. Ял итәргә концерттан соң, менә син бөтен тәнең белән, җаның белән анда шәхсән мин ял итәм. Сәйдә, шулай ук бит инде хәзер замана, социаль челтәрләр бөтенесе безгә шуны уңнан да соңнан да сөйли, дөрес йокларга, вакытында ятырга кирәк, дөрес тукланырга, 10 000 адымны да эшләп өлгерергә кирәк. Менә син буларга ничек карыйсың? Син тормышыңда гомумән теге дөрес итеп тормышыңны алып барырга омтыласыңмы? Здоровый образ жизни дибез инде. Мин тамашачыга дөресен әйтергә тиеш бит инде. Әлбәттә, сертификат кенә тапшыруына бигрәк тә дөресен сөйлибез, Сәйдә. Мин здоровый образ жизни бик алып бармыйм шул. Хәзер мин дустым белән бергә йөри башладым, йогаларга, анысы, ләкин йокларга ята алам мин. Сәгать 12-дә дә, сәгать 11-дә дә, аннан соң сәгать 12-дә мин ашарга да яратам. Здоровый образ жизни түгел инде ул. Әмма дә ләкин синең гәүдәң гөл бертөрле, гөл матур җыйнак. Синең генетикаңда шу генетикадан да торадыр, әйбит. Махсус диеталар тотарга кирәк түгелдер дип тә уйлыйм мин сиңа. Шуңа күрә мин махсус диеталар тотмыйм да. Бик җиңел, рәхәт сиңа, Сәйдә, рәхәт. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Сәйдәнең әнисе Зилә ханым. Хәерле кичләр, Зилә ханым. Хәерле кич. Менә сер итеп кенә әйтәм, дусларым, Сәйдә безнең инде солянка концертларында катнашканы бар иде. Һәм Зилә ханым һәр вакыт сәхнә артында Сәйдә өчен борчылып, аңа һәр вакыт булышып торучы шундый изгәниләрнең берсе. Мин беләм, сез Сәйдә белән һәр вакыт барлык бәйгеләрдә, барлык конкурсларда, бит һәр вакыт аңа гөл көч-куәт биреп торучы шундый да кадерле, шундый да яхшы әнисе сез. Субханалла, машалла. Менә Сәйдәнең бүгенге Уфадагы концерты сезнең күңелләрдә нинди хисләр уята? Ой, минем беләсезме? Мин Сәйдә белән 5 яшьтән бит инде йөрим шулай бәйгеләрдә, әйе. Менә бу беренче шундый зур концерт, шәхси концерты. Әлбәттә, бик борчылдым. Сәхнә артында һәрбер теге костюмын киендереп, өлгерәбезме юкмы дип, һәрбер теге сценада торганда, җырлаганда, теге тавышы өзелмәсен дип, сүзләрен онытмасын дип, шундый борчылам инде мин гел. Минем өчен менә Уфа халкы рәхмәт бик зур. Шундый зур каршы алдылар, прям эмоциялар переполняет. Зилә ханым, Сәйдәнең балачагына әйләнеп кайтасы килә. Ниндирәк кыз иде ул менә? Балачагында шундый тыйнак акыллыйм, әллә киресенчәме? Балалар бит төрлечә була балачагында. Киресенчә. Ул бик шук кыз иде. Уялмыйча менә үзе теге артист булып, юк баштан ул укытучы булам дип, уенчыкларын утырта иде, нәрсәдер аңлата иде. Аннары садикка йөри башлагач инде ул әлбәттә җырлый башлады, шигырьләр сөйли башлады. Анарга артист керә башлады, теге ярата башлады. Шук кыз иде. Хөрмәтле дуслар, тамашачылар арасында үземнең бик яраткан алып баручым шоумен, просто супер Рамил Ахтарраев үзе дә килгән. Рамил, хәерле кичләр. Хәерле кич сәгатендә рәхмәт сезгә. Рамил, менә сине мин дөресен әйтергә кирәк, татар эстрадасының концертларында бик сирәк күрәм. Бөтенләй дә күргәнем юк. Беренче тапкыр Сәйдә Мөхәммәтҗановның концертында күрдем. Син ник бу концертка килергә булдың? Ник Сәйдәне күрергә
теләдең икән. Шыннап әйтәм, бит, мин аны белмидер идем. 3 көн элек социаль челтәрләрдә рәхмәт татар теленә өйрәткән өчен. Синең сөйләргә тырышуың ул инде зур уңыш, Рамил. Рәхмәт. Социаль челтәрләрдә, Рилста күрдем дә мин аны. Мин дөресен әйткәндә теге русча әйтмәсләй по-братски влюбился мин аңа. Шундый хәтле, шундый яшьтә, шундый харизма, шундый тавыш, шундый нык саф татарча сөйләшә. Мин әйтәм, бу кызның концертына барырга ничектер, кайчан булыр икән дип комментарий калдырдым. Аннан ул миңа, аның директка язды ул миңа. Шулай итеп, аның белән танышып киттек. Мин әйтәм, русча әйтәйм әле, зинһар өчен. Әйдәсе килгән сүзләрен әйт. Мин әйтәм, талантливым нужно помогать, а бездари они сами пробьются. Мин әйтәм, сиңа реклама ясаймы, туганым димен. Теге шулай ничектер шулай итеп, нитеп. Сөйләшеп киттек, уртактар таптык. Әйе. Ничек сиңа концерт гомумән? Концерт пушка-бомба русча әйтмәсләй, нык күңелле булды. Менә монда йөрәкте. Кызыгызның киләчәген гомумән 10 елдан соң ничек күрәсез әни кеше буларак? Әни кеше буларак әлбәттә гаиләле, исән сау балалар тауып, шундый татар мөхитен, татар телен миша шундый, әлбәттә татар кешесе булсын иде дип телибез инде. Әйе, сезнең гаиләгезгә аерым рәхмәт сүзләре әйтәсе киләсез. Чынлап та татар телен үстерүгә зур көч куя торган, аны сакларга тырышучы гаиләләрнең берсе. Сәнгатебезгә, милләтебезгә, Сәйдәнең иҗаты аша да сез бик күп көч бирә торган матур гаиләләрнең берсе. Шуның өчен дә сезгә, Сәйдә өчен дә, барысы өчен дә зур рәхмәт, Зилә ханым. Рәхмәт. Сәйдәнең бүгенге көндә 3 матур хыялы. Ниндиләр алар? Сәйдә, безнең белән бүлешергә син әзерме алар белән булсалар? 3 хыял, беренчесе бәхетле, матур гаилә корырга, әлбәттә. Һәрбер кызның хыялы. Икенче максатым дип әйтик инде. Ул шулай ук татар җиребезне барлык дөньяга таныту. Ә инде өченчесе, ул да беренчесе булырга тиеш иде. Ул әлбәттә якыннарымның исән сау булуы, дөньяда тыныч имин булуын телим. Сәйдә, бүген син үзеңнең тамашачыңа, бигрәк тә Башкортстандагы, Уфадагы тамашачыңа нәрсә әйтер идең? Мин Уфадагы тамашачылар белән очрашуны шул хәтле зарыгып көттем. Алар да көтте. Мин аны бик яхшы беләм, сиздем. Һәм иң мөһиме, мин теләр идем барлык Уфа тамашачысына әлбәттә исәнлек, саулык, киләсе елларда тагын күрешергә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Без сине көтәбез, Сәйдә. Көтәбез безнең тамашачыларыбызга шундый югары дәрәҗәдә оештырылган, шундый сыйфатлы, нурлы, матур Сәйдә үзе һәм аның концерты бик кирәк. Чөнки синең концертың ул күңелләрне менә югары дәрәҗәдә рухи азыкка байыта торган концерт. Рәхмәт сиңа. Сезгә рәхмәт, Раза. Хөрмәтле дуслар, Татарстан Республикасының атказанган артисты Сәйдә Мөхәммәтҗанованың концерты Уфада нурлы, сыйфатлы, югары дәрәҗәдә узды. Мондагы һәрбер тамашачы үзенә максималь рәвештә рухи азык туплады. Рәхмәт сиңа, Сәйдә, булганың өчен, Уфабызга килеп шундый матур кәеф бүләк иткәнең өчен. Шын иҗат дөньясына без бүген барыбыз да сәяхәт кылдык. Мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина, сезнең белән төгәл бер генә атнага сау булашам, дусларым. Исән-имин булыгыз, үзегезне саклагыз.